Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, кадерле дуслар, уважаемые подписчики диергә могу уже, ну, ипләп кенә, аккуратненько гына әйтеп караем. Бүген без сезнең белән, ну, как сказать, немного экспериментальныйрак вариант э, ни карыйбыз? Э, ну, как, перевзгляд. Намакай, намакай, наманди перевзгляд ул дисәгез инде, ну, теге менә как сказать, мин сез, э, бер үк сезнең просьбагызларны помню, мин, мне очень приятно то, что менә сез э, просите э, ниндидер үзегезнең фикер, ну, мысли какие-то, вот свои пожелания бар, мин аларны э, помню обязательно, менә Resident Evil, просто Resident Evil'ны мин үзем бик э, хөрмәт итәм, уважаю, шуңа күрә аны мин пока не инде параллельно эшләйм, параллельно. Но вот перевзгляд не инде ул теге менә э, спустя какое-то продолжительное время, ну, взгляд на игры шул спустя вакыт инде, приличный вакыт менә. Э, теге менә, чөнки менә, ну, теге мин э, бәләк чактан бирле бит инде уйнап үстем, теге Дэнди, Сега, шулай тегеләй болай бит инде. Шуңа күрә ни менә, менә кайсы бер кешеләр менә например, кайсы бер минем дусларым, например, Red Dead Redemption дигән уен, например, бар бит инде. К примеру, алабыз бит инде. Шуның менә Red Dead Revolver дигән беренче часть та бар бит инде. Кайсы бер кешеләр шуны белмәй. Или же беләләр, например, но э, теге уйнаганнары юк, күргәннәре юк җүнләп теге среднее описание. А мин менә как бы постараюсь бу роликларда сезнең белән как бы и как бы первый взгляд та түгел инде, а вот такой взгляд э, и прохождение и как бы әзрәк шунда сөйләп барамын әзрәк. Мин как бы информацияне теге заранее бик готовить итмәем, чөнки не от того, что мин теге э, не хочу готовить полную информацию, а теге э, слишком нагружать дип основной ниләрне теге белгәнемне сөйләем, основной барыбер бит инде за годы как бы дигәндәй накоплено. Шуны нәмәкәй беләм, шуны сөйләем инде иң теге полезный ни и как бы такой более теге собственный взгляд дигәндәй. Собственный синең взглядың безгә пычагыма да кирәкмәй диясездер инде, но барыбер инде теге более-менее теге хочу у вас какое-то представление э, о конкретной игре создать. Бүген бит инде шул э, кызыл үлгән револьвер булыр, хөрмәтле дуслар. Йо, яңа уен инде мин моны проверять итеп алдым ул теге. Кабынамы, кабынмаймы? Мин на самом деле бу Red Dead револьверны үзем нык яратам ул, конечно. Нык э, барыбер бүген дә уйнала ул, ул кызык кына. Ну, графикасы инде ни? Графикасы, ну, ул әле яшь егет, яшь вакытлар инде, яшь вакытлар. Яшь вакытта ни бармак белән атып йөри. Тавык издает какой-то звук. Классический ковбойский музыка инде шул, ни губная гармошка уйный, штабс. Я тикшерештән кайткан. Зөхрә! Сан! Кайттыгызмыни? Ой, кайттым дияргә. Кочаклайм әле. Ә, син нормально үскәнсең бит. Әти, син кесәңдә нәрсә ул? Пистолет ул, пистолет. А можно меня подержать? Ну, как тебе сказать, не белмәйм. Не застрелишься мы син? Юк, әти, ну ладно, кара шустрый үскән бит егет, әйме? Әйе, шустрый булып үскәнмен. Яра, әле пока иртә, әле яшь кенәсең әле, яшь. Менә сиңа менә андый деревянныйрак пистолет ал. Бар шунда, ни, бочкаларны ачып. Ә без синең белән барып өйгә керәйек дигәндәй. Так, ну монда ни әзрәк ни инде. О, Red Dead, менә ул, менә. Red Dead, да, шул ощущениеләре кесәне тартып алу, кесәгә тыгу. Ну, в смысле, пистолетны имею в виду. Сразу еще гафу итнәм, теге качество видео, барыбер мин хоть теге турга беренче Xbox-тан җибәрәм, яздырам инде. Ул на самом деле 360 да да эшләй, но кайсы бер җирләрендә текстуралары глючить итә. Шуңа күрә мин все-таки классический Xbox-тан яздырам, прямо оригинальный нидән. Шуңа күрә гафу итегез качество видеога инде. Так, тренировку мы пропустим. Миңа ул э, кирәкми ул. Ну, мин не выпендриваюсь. Нәмәгә эшләйсең син анда, ә? Ха бит бөтен керләрне тишеп бетерәсең. Ничего, ничего. Керләр яңаны алабыз или тегеп куярбыз. Тегеп куярбыз, курыкма. Бандюганы. Ред, давай, давай монда, анда кемдер килә. Яра. Теге егет аста калды, шуны бәргә кирәк. Блин, приц... прицеливание аның. Вот бу 360 да җайлар агый бит. Егет әле тере. Блин, на самом деле монда механикасы крутой гына ул прицеливание. Башына гына ибәрдек. О, хедшот, два хедшота подряд. Ничего гына ибәрдек бит әй. Давай, йөгер, егет, йөгер. Психовать итеп тә алып була. Мә дип. Шул пиноклары да аның ничего гына такой. Come on, Red. Давай, Red. Так, сейчас попробуем всех хедшотить. Хедшот белән генә ибәреп. Бәтә әтигә аттым. И хедшот сделал. И опять хедшот. Ну мин молодец та инде. Хедшот. Хедшот ма? Кстати, үлгәндә аларның Ах, кара башына гына аттым бит. Төзәп булмай, если честно. Мин не от того, что такой косой. Ну, от косойдыр инде, но төзәп булмай җүнләп. Почему 360, ой, оригинальный да, авыррак, авыррак. Бу кем? Батек, батек. Мында еще, а, все, ох ты, әллә инде горилла, горилланы аттык. Син барып юынырга кирәк. Чиста вроде кием. Юк! Ну, бу, кстати, менә шул, менә сцена драматический, ул ни, как сказать, инде, ну, элек караганда. Менә Ган дигән уен бар бит инде. Менә Ган не настолько был, на самом деле, ни, ул красочныйрак и тоже мрачный инде, но белмәйм инде. Бу на самом деле мрачнее был, не настолько. Менә сюжеты да аның шундый кызык кына теге. Менә пистолет ул какой-то там редкий, что ли. Шул пистолетны алып, ну, менә ха бред була инде, хөрмәтле дуслар. На экранах. Кулын, как можно кулын отстрелить револьвердан? Шунысы, конечно, әзрәк бредовырак инде. Әзрәк бредово, син үзең әле күрдеңме нәрсә было дип уйлайсыздыр, но так или иначе. Ничек качкандыр ул, непонятно. Качыр урын күп инде. Мин на самом деле Редманны яратам еще теге персонаж. И почему ближе он такой, ни теге күп сөйләмәй ул, ни кебек. Расплата дигән кино бар бит Мел Гибсон белән. Шуның шул кебек инде тоже Портер анда бар бит инде тоже мстит. Вот тоже теге күп сөйләшмәй бер әйбердә. Вот бу ни кебек. Бәттәш, меня вообще не попали. Экселлент. Нифига мин вообще Мин монда гел good goody, теге excellent булса, менә не справа тоже ике бонус ачыла инде. Бонус для мультиплеера. Мультиплеер монда, кстати, тоже офигенский. Дип җибәрә инде шул. Так, оверрайт, ну оверрайт булсын. Не мультиплеер да монда нык шәп кенә, потому что не инде. Менә менә ул загрузкалар, загрузкалар. Загрузкалар белмәйм инде, офигенский менә шул не. Менә тыга, значит, все, загрузка бетте. Ну, белмәйм, миңа миңа ошай инде, белмәйм, ничек сезгәдер. Менә тоже немногословный инде шул Мел Гибсон, расплатадагы Мел Гибсон шикелле. Әгәр карамадыгыз, карагыз обязательно. Ну, ни, оригинальный версиясын. Егет, егет, отма, отма. Мин бит монда просто качып тора дөрим, качып тора дөрим. Мондарак кил әле, монда ни, әллә инде этләр йөри, ну, в смысле, сволочьлар, шулар мине ни, шулар мине обзывать итәләр. Дебил, урод дип. Менә монау тележканы сакларга. А, тут можно всякие вещи купить. Шоудаун персонаж. Ну, мне время кирәк инде, пока демонстрирую. Персонажлар всякие для не, дуэли. Тележкам, тележкам, ну, ошамаса ладно инде. А, син менә дебил. Һаман йөрисеңме? Лех. Ә син кем ул, Сабрим? Нәмәндидер яшь малай. А сез не, педики, что ли? Башына ебәрдек, башына ебәрдек, и все. Сез бит вообще не серьезные егетләр. Эт тә качты тележка астына, молодец инде. Откуда-то появились. Пропустим инде. Кара, ниндидер застенчивый гына егет йөри анда. Эй! Сразу ебәрдек. Тау башында сразу, сразу ебәр. Так. Так, укрывайтесь дип кемдер истерически әкрен генә күз салабыз и атабыз. Хе. Аттык та куйдык, киттек. Винтовканы перезаряжает инде он эпически. Просто бөгеп ала и все. Сейчас как-нибудь покажу. Хедшот, хедшот. Хедшот сезнең лучший друг. Чебеннәр очып йөри. А, Dead Eye же есть, Dead Eye. Ну, Dead Eye, кстати, моннан килде бит ул. Пропустить инде. Ох! Ну, сакалы инде. Син охренел мени безгә монда каршы дәшергә? Аттан башкадыр әллә инде бер ни среди вас там какой-то здоровяк инде. Башына ибәрәм, башына. Син син башың тимердән эшләнгән, что ли? Как так инде? Вот честно, менә мин тоже монда удивлялся. Монда некоторые боссы есть вообще, шуның башына гына атасың бит. Башына, башында бер әйбер дә юк. Син вообще әллә инде фартук кигәнсең. Техничканың фартугы ул непонятно вообще. Кая теге өченчесе? Мине таба алмыйсың. Таптым бит. Ә, үзең чыктың моны. Осторожней син, син бер суксаң бит. Менә мин киләм. Башыңда бит бер әйбер дә юк. Ничек инде так? Как так? Мин киләм синең дедай белән ебәрәгә үзеңне. Басып тора теге тормозы да тоже инде. Үзе вроде здоровый, үзе ятты. Ничего гына егет дип барасың бит син, ай, нормальный, шустро гына атасың. Может, ты меня научишь, так сказать, так стрелять? Ну, может, там рукой помахивать дигәндәй, просто хотя бы теге кешене куркытырга инде. Син миңа вообще дәшмә. Юк инде, егет, мин бит просто хотел поговорить, егет. Безнең егеткә бляди Том дигән әллә инде бер абзый. Какой-то вообще инде без. Меткость 100. Что-то вообще как-то... Обычно теге яздыра башлайсың, а именно наоборот, не была. Хреновые результаты. А что-то менә сезнең белән яздырам, что-то то экселлент булды, то меткость 100. Как так инде? Нәмәндәйдер не инде. Сезнең, видимо, хорошая энергетика от вас идет. Пропустить инде. Секс-шутер, Old Pistol, секс-шутер булсын, ә монда Халькон, монысын белмәйм. Старт! Шул атулары тоже миңа ошый инде. Ред. В общем, не инде, насчет этой игры дигәндәй, сөйләп тә булмый, что-то. Нәмәкәй анда ята ул. Ну, монда сыер ите, ат ите. Ничә акчаң бар? Ой, күпме акчаң бар? Ну, может, сатырмыз я. Давай, вроде нормальный гына егетсең. Этмени, кара, эт. Э, башына тайгажың. Кара атты бит. Я этот ролик не смотрел, хөрмәтле дуслар. Вот сукалар бит, ай. Этне аттылар. Эт өчен ха, блядь. Барыгызны да. Күкәегездән асып куям. Музыкасы бит аның, музыкасы офигенский. Эт аткан өчен ха, барыгызны да. Бай. Э, этне аткан өчен. Син под чё стригся син? Әллә под крышку, әллә под горшок, непонятно. Әллә под бидре. Блядь, үтерәләр бит. Дадай, дадай. Чикен әллә инде, под под подак. Исеме дә инде аның. Булдымы? Ә, юк, хәзер бит эти куница таккан егетләр, ну башына инде. Куницу натянувшие ребята. Ә бәрәбез сезне. Блин, кояш еще. Там башына, башына. Есть. Так, бра булды. Син. Так, прицелились. Хоп. Булды. Готовлен, готовлен. Over here, over here. Булдымы? Булды. Винтовканы тыктык. Кая булды? В тебя будет очень сложно промахнуться. Сез два брата, что ли, акробата? Ай, сразу ятты монысы. А, ты инде шуңа. А, син особый, этот, особый кадр, да? Ну, нет, не особо особыйсың. Яттың, как ятканская, как всегда. Ә, менә, менә, еще момент. Дуэль, дуэль, хөрмәтле дуслар. Дуэль, кстати, очень интересно здесь сделана. Алар монда нык часто, потому что Red Dead Redemption үткәндә мин вообще дуэльне җенләп нитмәдем. Эй. Сейчас хедшот белән генә попробуем. Мин. Все, булды. Ну, бу первые не инде, легкие ул. Анда последнийлары нык авыр. О! Син башың әйме? Башыңнан бер әйбер дә не должно было остаться на самом деле. Натянул шляпу. Әллә инде натягивание тавышы булып алды анда. Кая инде компашкалары? Кем миңа анда ташарга бирмәй? Әллә инде психованный егет чыкты. И үлде сразу. Лучше шунда тышып кына утырсаң туалетта. Монысы инде бочка. Бочка артыннан бочка чыга. Ә, босс бит бу. Ә, бу теге әллә инде, не инде, газы, которые испускает, сволочь. А, ул шерифка эләкмәскә кирәк ә ул. Нәрсәкәй. Башына гына, башына гына, агли, агли, әллә кем. Винтовка усыра әле ул, кстати. Ага, прямо в башню дигәндәй. Баш, та, э, башнясына. Теге дә интегә инде әллә инде ни. Әллә ничек интегеп ят. Ах ты, шерифның күтенә генә эләкте. Гафу ит инде, шериф. Суга күрмә син. Син тип кит әле. На, на. Кара, аңа вообще не воздействует никак. Анда синең ничә слой ни штан киелгән соң ул? Бер биш слой, бер биш слой штан бардыр инде ул. Тегесе терәлеп торган була, как ни инде, ну, терка дигәндәй. Шулай, дип. Абзый, ой, егет, егет, монда абзыйга ни, что-то хәле бетте абзыйның. Эх, хәле вообще көчәнеп итәләй, ни бит. Похмельдан, что ли, абзый? Әле генә нормально себя чувствовал, сикереп йөри дери, үзен абзыйлардан күтәртә дери, уже ятты инде. Моны, кстати, еще новый, в новой игре плюс очень классно играть. Мин на самом деле Red Dead револьверны менә алганда мин не знал, мне рекомендовали, но мин вообще аны аласы килмәгән, и мин аны, ну, неважно как получил инде, это была долгая история. Вот, но ул очень долго лежал у меня на полке, шуннан гына мин аны уйнап карадым и офигел дигәндәй. Слушай, син миңа үзең перегарың белән не дыши, а? Монда что-то каткылдарга кирәк. Фәридәсе йоклап ята. Так, монда просто йөрергә кирәк инде, пока не появится бер ни, петух диек инде. Әтәч, то есть. Тагын шул Фәридәсе. Тагын Фәридәсе булмасын инде. Уф! Монысы нәмәкә утыра инде. Кем белә сөйләш? Син миңа вообще дәшмә. Мин монда тәрәзәгә карап утырам. Ладно, карап утыр бетеш. Ә, менә. Бандитлар! Уже перегар не волнует, да? Син мине уятырсың килеп җиткәч, ярымы? Мин йоклап алам. Йокла, йокла. Шундый эпичный момент бит инде. Үзе калтырай. Безнең йөз битендә какой-то невозмутимый да диеп булмый. Нәмәндидер ни. А все, булды инде уже по идее. Уже бесполезно. Давай напоследок ниңне дә ибәрәгә. Унизим тебя напоследок дигәндәй. Последний пулясын күрдегезме? Шулай прямо смачный итеп килеп, ни, егетлеген алды дигәндәй. И просто развернулся и уходит. Кулыгызны төшерегез инде уже, булды бит инде. Сейв инде, сейв. Шул сорап та, ну, теге элек уважение бар игрокларга, теге сорайлар, хотите сохраниться дип әйтә. Бүген инде ул уже сохранять итә дә куя, ул сорамай да шунда сохранять итә дә куя. Шул пистолетны әйләндерәбез инде. Шул аның ниләре, менүләре инде пипец. Әйдә, инде күтәр револьвер, ой, не, прицелыңны. Ох ты, не могу, не могу, не могу. Винтовка белән генә ибәрәгә шуны. Ага. Менә, ха, вот, вот. А, юк, монда түгел. Физически невозможно эшләй ул кайсы бер әйберләрне, конечно. Башка ибәрдек, башка. Менә, честно сказать, әйме, опять-таки, perform meal attack. Блять, нәрсәкәй. Күтеңә тип кере. Ах, инәң сыбырыйм. А! Ох, үлмәдем, нифига себе. Менә шул, вот это называется нормальный уен. Ох, блять, утын. Ага, әкрен генә прицеливаться итеп ипәрәгә. Менә винтовкасын ничек заряжать итә. То ли глайд дип ала ул, то ли ата. Үлдеме, үлде. Перезаряжай. А, менә аптечкасы бар тегенең. Ох ты, инәк сыбырыйм! Калдым, что ли? Шәбрәк! Ох, твою мать! Йөгер инде, йөгер, егет. А, калдым бугай, ладно инде. It's a long, long walk. Retry инде бәттәш. Глупый вопрос задаете дигәндәй. Шул ипәрәгә ни аяк арасына дигәндәй. Ничего гына атасың, егет. Ничего гына, мин үзем дә ничего гына егет ул. Вот так. Такого хейла буда. Оф, Аллакаем! Әй, ебәрмәсен анда әйбереңне. Так, секс-шутер белән. Оф, янып киттем. Оф, вот слышали бы вы, как вибрирует не джойстик, шул первый Xbox-ның джойстик. Чып китмә инде тагын. Шул придурокны арттан бәрәм дип. Ах, мынау менүләре, оф, мынау менүләре, прямо родной менүләре. Идиотский, но родной. Башыңа эләкте бит синең, башыңа, синең башың нәмәкәдән эшләнгән соң ул, непонятно. А, а! Шул яну, яну, джойстигы вибрирует еще, вообще, не, психологически. Психологически нык нитә инде. Мин бер ни дә юк. А, у меня же вот ни бар. Сейчас мин сезне изрешечу обоих. Берсен бәрдек. Үзеңне яндыр шунда. Янып үл үзең. Күтеңә тык шул коктейль молотовыңны. Ат, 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 пычак белән килә. Какой-то flawless. Эй, ох, озак кына ашарга не пришлось сиңа. Нәмәкәй происходит анда түбәдә? Ну-ка прекратите. Ахыр баларга кирәк. Иштек бит инде конкретно. Менә шул менүләре аның. Так, монда башны бәрмәскә кирәк инде. Охо, абзый не ожидал, наверное, арттан килүен инде. Шәбрәк! Как ты там вообще ощутился? А, нидән бит. А, ил! Уф, успел бит әй. Уй, ил! Ох, ару гына эләкте бит әй. Ил, ил! Иелеп был. Эй! Шабрак! Ох, инәң сыбырыйм. Шабрак, поездга, поездга, поездга. Плевать на этого җәвите там. Ах, шабрак! Монда сикереп төшәргә булган. Эх! Еще ускоряемся, ускоряемся. Ах ты, әзрәк тезгә эләкте, тезгә эләкте. Все, погнали. Башына шуның, башына еще раз. Присядь! Ел, ел, блядь. Есть, все, Гатауллин. Утар! Өскә төшәме инде? Менә бит бородатый какой-то мордоворот. По-моему, пистолет минем воздушка гына. Вовремя син, ни, шляпяң очтымы? Очты. Сволочь. Төшмә! Да что за хрень соң, а? Ой, нәмәкәй булды анда түбәдә. Кем, кем анда нитә, атыша? Ничего, апа, не переживай, тут свои люди. Охо, абзыйга нык крепко гына эләк. Ой, ах, минем дә тезем бәрелде. Шабрак, шабрак, шабрак. Әй, син давай гуляй-ка отсюда. Так, пока юк. Мендек, мендек. Йөгердек. Не мешай, а, пожалуйста. Ох, инәң сыбырыйм. Фуф, төшеп кала яздым, егетләр. Уф. Шабрак, шабрак, шабрак. И за раз. Есть. Прямо ни, школьный ни бит. Школьный э, задачалар куелган. Ел. И мынау не клоунны бәр. Качты бит әй шустрый гына. Прямо шулай смачно гына авызына эләкте. Авызы ярылгандыр инде. Һә! Так, бер нәмә дә юк. Мендек. Сикердек. И жабрак. О, так, менмәйбез, менмәйбез. Ага. Ой, так, так. Кара, үзе карай, нифига, умный гына егет. Жабрак. Йөгердек. Күткә кемдер бара анда еще. Шул гына җитмәгән име. Come here. Так, хәзер сүзне эпический гына төшкәндә Наводи, наводи, наводи. А, минем биш кенә выстрел бит. Икегезне дә бәрдемме? Вот какой я красавец дигәндәй. Так, да препятствияләр бармы? Бар, но пофигу, пошли. Сикердек. Эх. Иел, иел. Ой, блин, осторожно. Әллә инде хос анда. Кемдер машинистның неен не уважает анда эшен. Вот и все. Вот и Гатауллин булды бер нигә әллә инде. Анда бер датчиклар да бер нәмә эшләйсең син анда? Монда ни, моны стенаны умырга кирәк. Безнең Ред, как всегда, невозмутимый инде. Рәхмәт, ничего гына егетсең син болай. Ничек килеп җиттең син монда? Түбә буенчамы? Түбәне таптамагансың монык кына. Теге әллә ни на каком-то этом поворачивается ул. Өч минут. А, сейчас защититься надо от этих казачков. Хоп, казачок. Башына ат инде шуны, башына. О, дип кенә эләкте. Давай, давай, давай. Так и калды бит, әй, эләкмәенчә. Ну, перезаряжайтеге, ха, киләләр алар монда. Давай, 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 давай. А, үлдемени ул? Төшеп калгандыр инде, дурак. Так, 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 әйдә инде. Ох ты. В смысле, кая кем? Берсе юк бит. А, берәү очты. О, син нифига прыгаешь. Мәктәптә ниләр инде? Беренче нидә баскан, э, беренче результатлар алгансың сикергәндә. Ну, в длину когда прыгал. Ну, или в высоту, может, да. В высоту в школе, по-моему, вообще не прыгают. Хотя, кем, бля, инде аны. Бүген хрен знает. О-хо-хо. Ни хрена син сикерәсең син. Ни? Колыхаешься на ветру дигәндә анда сикергәндә. Башына шуның, башына инде шунда ат менәмәкәй. Сез видите, ведь человек с ружьем, с, мылтык белән отстреливает барыгызны да. Мин на вашем месте подумал бы, прежде чем вот так вот на таран идти. Ә, алар аннан сикереп менә бит. Инде уже ничәнче егетне яткырам шулай. Ә, вот уже тактический. Кто-то камикадзе. О, воздухта гына, воздухта гына бәрдек. Кая тегесе менде что ли? Вот гад, нәрсәкәй. О, дип кенә ахыры. Да, кстати, егетләр, кызлар, теге ни бит инде, древние времена дигәндәй. Древние времена э, автонаведение дигән фәлән әйбер бик юк ул. Иә. Дип әллә ничек менде. Охо-хо. И, нәмәкәй, менеп бастың инде, нәмәкәй. Давай, давай, шуруй с поезда, шуруй. Шуруп белән атла. Ох ты. Тагын берсе. Тагын менеп баса инде. И үзенең участен көтә. Монсын вообще просто не яткырып тиштек малайны просто. Монсы тора памятник шикелле. Әзрәк кач хотя бы, что ли? Синең здоровьең да... Мин, син, а, мин сине защищать должен, что ли? Я думал, поезд защищать. Хотя поезд, наверное, защищать азын инде син, по идее. Поезд, поезд инде ул. Монсы, конечно, мишень шикелле баскан. Хотя мин, конечно, бөтен эшне эшләгәч теге. Әзрәк шуны атып ала әле шул машинистка, әзрәк уянсын, а то вообще бер ни дә юк. Әзрәк селкен, селкен. Аталар бит үзеңне ха. Зеленый не алган теге стиляга инде, стиляга, зеленый повязка. Шәбрәк, шәбрәк, шәбрәк. Кая ананда тагын берәү сикерә. Охо, син прямо ни теге, э, как его? Серфер мени, серфер. Ковбойский серфер. Ничек тор ул белмәйм. Секс-шутерны алам инде, секс-шутер. Абзый, блядь, селкен, селкен. Бәтәч, бәтәч, мин дә аңа люлей могу дать, оказывается. Ну ладно, ничего страшного. Абзый, абзый, исән кала, главное. Монысы үлмәде, но төшеп калдык, чертовой бабушки. Ике секунд калды инде. Все, шуруйте отсюда. Җиңдек. Мин как тордым, шулай стою. Монда туктарга ярамый, сез охренели моны. Монда бит правительственный поезд килә. Сез нәрсә эшләйсез ул? Мин дружинник. Хащет Шульц. Мин анда столько людей положил, меня исемнәрен не, не засчитывал даже. Excellent, нифига себе, я думал вообще good. Теге Рика Пердоза, Пердоса әллә инде, усрак инде, короче. Ну, теге воздух портящий человек. Шул ни инде шул ютәл ни. Сәлам, син бул теге поездда әйткән егет. Мин сезне көткәнем. Наконец-то добрались. Молодец, син анда, кстати, ничего не ебасың. Если что, син миңа кер ярым офиска. Мин сиңа бер эш бирәмен. Ну вот как, да? Бүген калада шундый хәлләр. Покупай, смотри, узнаешь хәлләрне. Бу своего рода open world инде әзрәк. Ну, он, мягко говоря, не инде, бәләкәй генә. Ой, ниндидер бу. Эштән кайтып бара, что ли? А, нет, передумал. Әй, юк, кайтам инде, ладно. Мәмдүнә нәмәкәй әйтер, шуны әйтер инде дип уйлагандыр инде. Бөтеш. Ну сөйләш алайга. Бүген эшкә ни, Мәмдүнә хатыным кертер микән, ни, кертмәс микән, ни нәрсә булыр икән, нәрсә дип уйлайсыз? Меня, меня вообще не волнует нәмәкәй. Монда, кстати, интересный бар бар, анда напитоклар бар. Напитокларны алып эчәргә можно. Ну, по тебе видно инде. Монысы һаман кайта алмаенча йөри. Бар кайт. Мәмдүнән кертер, курыкма. Сәлам, сәлам, егет. Ничего гына выглядишь. Мин местный ни. Монда, ну, үзең аңлайсың инде. Шучу. Юк, мин чәчкәләр сатам. Ну ладно. Шулмы булды шәһәре? Дорожный знак. Город пуст дигән. Монда бер әйбер юк, монда да бер. Бар, кайт, кайт. Бар, итеп кайтайым моны, карта кайтарайым моны. Бар, кайт, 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 курыкма, кертер мәмдүнәң. Танцор, сәлам. Сәлам. Ирем кайдадыр йөри. Эчкәндер инде сволочь нәрсәкәй. Хакерагын бирәм яң. Кайтып кына кереп карасын. Мәмдүнәсе булгандыр инде. О, моңа тоже не. Ә. Монда бар бар местный, анда кызык әйберләр бар эчәргә. Әйттең бит инде уже шуны. Походу у него память пятиминутная дигәндәй. Да, город у вас очень насыщенный, бер более-менее не выглядящий кеше бар инде шул, и все. Далее, в общем, шерифка кереп задание алырга кирәк инде шул. Э, гафу итегез. Гафу итегез. Мин монда ни застревай иткәнем. Сез мине чыгара алмыйсызмы, э, уважаемый дием инде. Мин как бы не до тебя, абзый. Э, Йо, не до тебя икән аңлыйм, но мин заплачу ни белән? Натура белән? Натура белән! Шулай итеп, хөрмәтле тамашачылар, белмәйм сезгә ничек бу выпуск ошагандырмы, ошамагандырмы. Ну, комментарийга языгыз. В общем, шундый инде Red Dead Revolver, на самом деле, ну, заманында нык әйбәт уен. Ну, белмәйм мин менә прежде чем башларга, мин особо подготавливаться итмәдем. Теге информация менә мин күпме беләм, шуны сөйләйм. Теге, ну, мин считаю, насколько не инде постарался максимально сезгә какое-то представление создать о игре, шуңа күрә теге әзрәк прохождениерәк булды, а не в форме теге нарезка кадров, и мин кыткылдап утырам шулай сезнең белән. Что касается уена, монда нык кына кызык мультиплеер бар, особенно менә дуэль режимы инде. Дуэль режимы нәмәкәй кызык, то что менә сез можете дүрт кеше, әйме, дүрт кеше устроить дуэль, ике, дүрт кеше, нык кызык инде ул менә бер берәр, ну, әгәр возможностегыз булса, попробуйте, менә дүртәүләпме. Очень кызык инде ул менә дүрт дус булса, утырып попробуйте. Нык кына кызык. Обычный дезматч бар инде. Можно теге командалап эшләргә, икәү, икәү против двоих или же каждый за себя. Но тоже кызык кына инде. Огромная карта теге Call of Duty-лар кебек түгел ул, теге просто теге резко, резко, резко теге Quake кебек түгел. Ә менә шундай анда йөгереп йөрисең, шунда әкрен генә атышасың, такой более умеренныйрак динамикалы, ну, была интересно инде. Бүген белмәйм ничек кара. Бүген, бүген это, наверное, будет смотреться очень туго, особенно теге бу современное поколениега. Ну, менә в свое время нык кызык инде. И очень даже интересный мультиплеер своего рода. Но бүген инде он очень бедным считается. Я даже, наверное, димәйм дигәндәй. Шуңа күрә, әгәр дә возможностьыгыз бар, это из тех игр, которые менә даже сегодня можно сесть, я думаю, пройти. Но точно әйтә алмыйм, потому что мин все-таки теге заманнардан нитеп, уйнап бүген уйнайм. Но, честно говоря, есть игры, которые менә, например, элек уйнаган уеннарны да бүген уйнап булмай. Чөнки управлениелары нык иске. А Red Dead Revolver'ны бүген дә уйнап була, то есть, поэтому менә Red Dead Revolver, Black, шуннан нинди уеннарны тоже бүген дә уйнап була. Аларның управлениесе действительно комфортный, действительно не нормально ощущается дигәндәй. Шулай итеп, шундый булды бу перевзгляд. Надеюсь, сезгә ошагандыр, надеюсь, кәефегез күтәрелгәндер, потому что основной задачам минем теге сезнең кәефегезне күтәрергә, чтобы вы, так сказать, отвлеклись от шул повседневных проблем дияйек инде. Бөтен кешенең дә проблем бар бит инде. Шуңа күрә кәефегезне күтәргәнмендер. Рәхмәт игътибарыгыз өчен, караганыгыз өчен, түзгәнегез өчен. Менә самое главное, бу роликларда тем более монда теге информативно бит инде. Мин, наверное, вообще скучно булганмындыр. Надеюсь, сезнең скучно булмагандыр инде сезгә. Шулай итеп, рәхмәт, киләсе очрашуга тиклем. Просьбалар турында мин помню, хөрмәтле дуслар, берүк онытмадым. Обязательно булачак. Үзегезнең пожеланияларыгызны да языгыз, теге моны уенны карап ал әле дип, тоже шундый формада инде. Мин рассмотрю, ну, как рассмотрю, не то чтобы теге, так, моны эшләргәме, эшләмәскәме түгел, ә менә мин теге вдруг ул уенны уйнамаганмындыр, и теге первый взгляд кебек була ул, даже если старая игра, или наоборот уйнаганмындыр, и әйтәсе сүз күптер, слишком даже күп. Менә, например, Resident Evil'ны сорадылар, а мин аңа с большим уважением отношусь дигәндәй, ну, поэтому әйтәсе сүз дә күп. Шуңа күрә обязательно була инде, я надеюсь, не разочарую. Подписываться итегез, лайклар куегыз, контактта репостлар эшләгез, чөнки менә миңа җылырак булып китә бит. Не от того, что теге менә теге репутация, теге СМНС, а просто менә үземә теге, әгәр дә инде сезгә действительно ошай, просто эшләсе килеп китә. Тагын роликлар, тагын сезгә әзрәк кәефне күтәрерлек шундый роликлар эшләсе килеп китә үземнең теге, и больше теге энтузиазм чыга бит инде ул. Әгәр инде сез беренче тапкыр минем роликларны карайсыз, менә монда тагын, ну, икенчерәк роликлар бар инде. Шуны да карап алыгыз, дуслар. Рәхмәт караганыгыз өчен тагын бер тапкыр, сау булыгыз.